Туймазы районының Туктагыл авылы Каңлы ырыу башкортларының борынгы төяге. Ырымбур губернаһынан, әй буйдарынан ерһез калган башкортлар типтәрдәр күсеп килә һәм башкорт авылларына һыена. Озак еллар мәктәптә татарча укытыла. Ләкин халык һаман да башкорт теленең көнбаеш диалектында һөйләшә. Әле мәктәптә әдәби башкорт теле өйрәнелә. Мөхәммәд балалар, кая юнәлдегез булай? Балтырганга. Әйдәгез үзебез белән ятып апарабыз. Без дә Балтырганга китеп барабыз. Әйдә утырышыгыз. Карага аяк басһак, калкынырбыз. Яшелгә авыз тиһә, астан үлмәбез, дип өметләнеп, язны каршылаган ата-бабаларыбыз. Язгы яшел үләннәрне ашау мотлак исәпләнгән. Балтырган ашайсы килә бит. Балтырган иде дә бар да инде. Идәге ул, яландагы балтырган бит ул. Ай, тәмле була бит ул. Шуңа күрә әллә ни дим, урап кайтайм микән? Алла берсә. Бик барасын килгәч инде. Әйдә, дәртләнгәч барып кай. Әгәр дә язгы кузгалак, юа, кымызлык, кисерткән, әсетке, какы һәм балтыргандан авыз итһәң, яңа елда бөтә сирләрдән азат булырһың, дип һынаган халык. Камил бабай, яңа аш ашаганда нимә дип әйтәбез әле? Оныттыңмы ни? Моны былай дип әйтелә ул. Дәңгелә каш, сирләр качсын дигән сүз була. Идел кишләр бирсен безгә дигән аңлата. Иске корсакка яңа ашлар ашайбыз, яңа дип шулайтып, яңа аштан авыз итәбез инде. Менә карагыз әле. Яңа яшь бәбәге үскән. Менә шушы бәбәк кенә ашка бара. Менә булары уже каткан, булары уже каты ашка кат бармай. Менә шуңа күрә. Менә монда бәбәге бар. Карале. Менә. Яңа яшь тәмле, витамины күп. Менә шушыларны җыегыз. Ана тегендә дә барыгыз, ана тегендә күп күренә. Карагыз. Урмандарның түрендә иң татлы, иң шифалы үләннәр көтә төсле. Уларда бөтә сир хәсрәтләрдән дава табылыр һамак. Менә карале. Сез балтырган көпшәте ашай беләсезме? Менә шушының көпшәленә, менә шу көпшәсен сыдырабыз да кабыгын. Менә шу кадәр тәмле була ул. Менә ашап карагыз. Җимшак, нежа. Авыз итеп карыйм әле. Дәңгелә каш, иделе киш, иске кырсак, яңа аш, Менә сезгә балалар тагы бер көпшәк күрсәтәм. Менә карагыз. Менә беләсезме нәрсә икән? Юк. Менә бу салсы көпшә дип атала. Шушылай булып, бик үсәләрдә матур иттереп, курай көмәк чәчкә аталар. Менә шушы кипкәчтән шушы үләннән курай ясайлар. Шушыңардан башкорт халкы гомергә шушы курай ясап уйнаган бит инде. Безнең урманнарда алай булгас курай үсәме ни? Безнең урманнар шул кадәр бай, шул кадәр матур, шул кадәр истәлекле. Менә хәзер шушы вакытта төче какы үсәчәк. Бөтен яшьләр, бала-чагалар төче какыга баралар. Ул тәмле, ул сусыл, ул сөтле ул. Аннан соңрак шома көпшә үсә. Ул шома көпшә ашаганыгыз бармы, юкмы? Сазлы урыннарда матур итеп, җуан булып үсә ул. Аннан соң инде сарана чукып ашадык без. Җир бәрәңгесе дип атала бит инде ул. Шундан җиләкләр пешә бит инде, менә күрәсезме? Бер сартыннан берсе, шушы табигать кешене ашатып туйдырып торган. 3 июньдән башлап көн озынлыгы 17 сәгатькә җитә. Бөтә яшеллек кояшка үрелә. Кояш нурын, көсен туплай. Үләннең көсле сагы тидер халыкта. Сәгать хугы үләне иң шифалы үлән тидер. Бу мәлдә халык борындан белгән һәм 3 июньдән 15-нә хәтле япрак үлән йыйган. Кая улым синеке күпме йыйдым? Менә Камил абый күпме йыйды. Ярар, әйбәт. Синеке ишә дә күбрәк булган. Молодец. Булдыргансың инде. 1-2 тапкыр пешерелек аш җыйгансың. Башкортстандың йыр-моң бәйгеләрендә туймазы яктарын күтәреп сыгыш яһап йөргән Туктагыл йырауслары туган тауҙарда, әүлия кабәре дип йөрөтелгән изге урында күрешә. Ой, сабый нишләп утыра микән? Әйдә, хәлем барып килә. Әйдә. Ой, сабый, Менә мин дә әүлия каберләрен күрәйем дип әйтеп, ул яшьләр усанда мендем әле тауга. Үргә табатын. Менә үргә бүләре бик авыр икән хәзер.
Buna ne baltırgan da dedim. Ayya. Biz de yedik baltırgan. Aşılay mı? Bana bir, Ay biz de baltırgan aşı bit yol. Baltırgan aşı bit yol şu taklı faydalı. Avliya kabrini ko'rib ketaylik deb. Şolay mı? Ay rahmet yavgırı. Her canlı bir ko'rib keterek gerek. O Ay. bit burungu bizim atay babaylardan kalgan. Bir tog başına mingaş alla bir jırlap alamızmı? Jırlap ne işlep indi? Bir jırlamayınca kaçı bulamını. Allah versen. Kerimeli urmanlarga, urmanlar arasına, soğuşlarım adaştırayım. Urmanlar arasında, urmanlar arasında. Балтырган, кисерткән, кузгалак, баксалагына үҫһә тау яландар үҙенә әйҙәп саҡырып тора. Бигерәк тә нескә хисле, туган яғы нуры менән бөтә күңелен байытып, шул ҡомарын ауылдаштары менән йомарт бүлешеп йәшәгән Фәүис ағай Шәйхетдиновҡа Туҡтағыл ауылын уратып алған тау урмандар сихри көс өҫтәй. Ҡылҡәләмен тирбәтеп, ҡағыҙға төшөрөр илһам бирә. Туймазы яғының тәбиғәте һәр миҙгеле менән балҡып, уның картиналарында сағыла. Kerimeli urmanlarga, urmanlar arasına, belki reva tabalarman, yüreğim yarasına, yüreğim yarasına. Yarasına. Alla adini de jırlap Ne abi? alamızmı? Niye bindiniz birini cırlatmayacak? Niye ben ondan kaçıp bulamını? Jırlaydı, He? jırladı. Ay gelin. Ayda bir нәрсе тырыштырайық. Ay. Var urmanına şıkkan şıkkan kışlar ışa varışa şu var urmanına şa var urmanına şa bakışlar sayraşalar başlar adaşa var urmanına şa kışlar sayraşalar başlar adaşa. Tavuşlarım atır. Sen de hoş mu ne? Sen de hoş. Alla neler iske düşüp gitti. Hey. Ҡарап туймаҫлыҡ яҙғы көндө ошо хозурлыҡҡа, иркенлеккә бағышлап йырлау үҙе бер байрам. Baltırganlar oşap. Allah'ı verse şuşunday nindi köngüllü bir. Aşlar aşap. Ay, şuşunun baltırganın oşlarını oşap. Tağda Vitaminler bir, jiyip. tağda bir yaşarıp. Kilesi yılga tağında şu Yaşarıp biter şahittirip. bir daha Bilse ki Allah verse. Ya Rabbi Şurayı. Xudayım. Barımızda isen sağ bulup. İsen sağ. Zırlap yaşarga yazsın. Рәссам һәм йыраусы Фәүис ағайҙы йортонда көтөп торған хатыны Ғәлиә апа өсөн тәбиғәт йәнле йорт хужаһының һәр картинаһы ҡәҙерле. Яҙҙарын балтырған ашы бешереп, матур, күңелле йәшәй улар. Барсында ла тәбиғәтнең матурлығын, аның күркәмлеген балтырғанда жия, төрлө үләннәр дә жия. Муҡсын жиып алып ҡайта. Ҡышытҡанда инде ҡуҙғалаҡ, урман ҡуҙғалағы, мына шуларны алып ҡайтҡандан соң инде мында өйҙә эшкәртеп, бергәләп пешереп ашайбыҙ. Йылына 3 мәртәбә, 4 мәртәбә ашаған чаҡлар да бар. Туймазы районы Туҡтағыл ауылында йыр-моңо, уңғанлығы менән үрнәкле булып йәшәгән ғаилә Фазлыевтар өсөн йәшлекте һәм сәләмәтлекте мәңгелек итә торган тылсым бар. Ул да буһа яҙғыһый балтырған ашы тиҙәр улар.
Кортка балалар килеп беткәнче балтырган ашыбызны пешерә башлайык. Мына һиңә балтырган. Әйдә тотынайык, мин нәмә эшләйм. Мин турай торам. Һин турай тор, мин нәмә эшләйм. Давай, миңа да кот бер. Сөтне кайнарга куярга кирәк. Кайнарга куйдым. Бисмиллаһын әйтеп башланыңмы? Әйе. Бисмилла белән башлайык. Балалар кунакка киләбез диделәр бит әрбә. Булды. Монда халаһың инде, әйме? Эх, йомшак. Йомшакларын гына, бәбәкләрен генә җыйдык. Тәмле була инде бу. Ул кат яфраклары бит ашка калды була. Тәмле булып исләре килә. Исләре чыкты. Исләре чыкты. Яз көне бит 3 тапкыр ашарга кирәк балтырган ашын. Мына кысыткан ашы пешереп ашайлмады аны без. Пешеребез аллабыз әле соң түгел. Башта балтырганны салабыз. Аннан бәрәңгене салабыз турап. Аннан умаш юып салабыз. Умаш пешүгә йомырканы, 4 йомырканы тугылап, әйбәт итеп тугылап, аш кайнаганда булгата әкрен генә салабыз. Тугылап куябыз. Умаш юам мин. Бу мен аш суга оста бит инде, Әйе. Әйбәт иттереп. Тугылайым. Менә хәзер умашыбыз әзер булды. Менә шушындый зурлыкта булырга тиеш умаш. Шушай булса тәмле була, авызга югышлы була. Сөт кайнап чыккан анда. Кайнап чыкты. Кортка әйдә салайык. Салабыз, әйдә. Балалар, мына шушындай тәмле иттереп балтырган ашы пешердек. Язгы ашлар, әйдәгез шушы аш тәмле аштан рәхим итеп авыз итәйек. Әйме? Балтырган чыкты пешеп, күбек май куйдык пешеп. Килеп хәлне белегез, ризыктан авыз итегез. Ягыз балалар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сөт өсте салыгыз, сөт өсте салгач бигрәк тәмле булып китә балтырган ашы. Ягыз балалар, салып бирәм әле мин сезгә. Телне итарлык булган бу кызлар. Ашап карагыздар инде. Зәңгелә кош, иделкеш, иске кырсак яңа аш. Аха-ха-ха. Әйдәгез. Җитештек. Тәмлеме аш кызларым? Әйе, тәмле. Телегезне йотмагыз, әмма. Ашагыз. Ашның исеме исегездә калдымы? Нинди аш ашайсыз сез? Балтырган аш ашайсыз, әйе. Зур файда, зур дава була икән. Халык телендә шулай йөри. Пешерерсез тагы. Яз көннәрендә әтием әниемә аш пешертә торган иде. Урманнан балтырган җыеп алып кайткач, әтием, әнием тәмле иттереп, балтырган ашлары пешереп безгә ашата торган иде. Шул минем исемдә калган. Без бәләкәй вакытта, без бәләкәй чакларда. Штаб прошылармы балтырган ашын? Әйе, балалар. Халык телендә шулай.